Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолы юлларына зур сыйдырышлы автобуслар чыкты, шәһәрдәшләр үзгәрешләрнең ничек бәяли. Татар дәүләт драма театры кабат премьера белән сөендерәчәк, шоуларны нәрсәләр көтә. Яңа идәрә кул астында бүген инде 3нче көн 22 һәм 26 сонлы зур сыйдырышлы автобуслар Горка Мунхозга күчте. Элегрәк бу маршрутлар белән пассажирлар ташу җәмгыяте шөгыльләнгән иде. Безнең төшерү төркеме җәмәгать транспортында пассажирлар үзгәрешне күрдеме, әллә әлегә нәтиҗәләр ясарга иртәме икәнлеген белергә омтылды. Тулырак калдагы материалда. Иң мөһиме, җәмәгать транспортын көтү вакыты уңайлы булырга һәм пик вакытында 10-15 минуттан артмаска тиеш. Шуңа күрә зур сыйдырышлы автобуслар хәрәкәте интервалы кыскартылачак. Горка Мунхоз алдына шундый бурычлар куела. Пассажирлар эшне тагын да яхшыртырга мөмкин дип белдерә. 26, который на Замелькесе ездит. Его очень долго, тяжело с ним. И очень мало больших автобусов его. И даже газели нету. Невозможно уехать на 26-м. А 22-й хороший. Они редко ездят. Очень редко. То есть, если вот есть необходимость именно на этом маршруте поехать, то приходится очень долго ждать. Часто. 22 вообще отлично ходит. Шимбә 15 апрельдән 26 маршрут хәрәкәте интенсивлыгы арттырылды. Шулай ук җәмәгать транспорты пассажирлары Шулман проспектында зур сыйдырышлы автобуслар җибәрүне сорадылар. Как раз таки вот это первоочередные маршруты и проспекты, на которых мы будем отрабатывать работу наших больших автобусов предприятием Горка Мунхоз. Зур сыйдырышлы 24 яңа автобус шулай ук Горка Мунхоз балансына тапшырылачак. Шулай ук быел сатып алырга планлаштырылган 50 берәмлек җәмәгать транспорты да аның карамагында була. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан аеның 27нче көне сәхәр ашауны төнге 1 сәгать 44 минутта тәмамларга кирәк. Ифтар вакыты 18 сәгать 42 минутка туры килә. Ураза гаетен бәйрәм итү 21 апрельдә шәһәребез мәчетләрендә иртәнге сәгать 6:30-да бәйрәм вәгазы белән башланып китәчәк. Вәгаздан соң 7 сәгать 30 минутта гает намазы укылачак. Җаның ниләр тели? Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театры шәһәр халкын кабат премьера белән сөендерәчәк. Труппа Артур Шайдулла пьесасы буенча трагик комедияны репетицияли. Сәхнә артында безнең төшерү төркеме дә булды. Вакыйга сценарий буенча һөҗүм планлаштырылган авылда бара. Авыл урында завод төзәргә планлаштыралар. Авыл халкының үз йортларыннан чыгып әйберләрен җыяр өчен нибары 2 атна вакыты бар. Әмма иң мөһиме булган тарихны гына үзе белән алып булмый. Көтмәгәндә анда теләсә нинди теләкне үти ала торган тылсымлы зат пәйда була. Бирдә сүз безнең һәрберебез башкара торган сайлау тарихы турында бара. Авыл халкы нишләр? Җаның ниләр теле дисәң, нәрсә әйтергә белмичә торасың. Һәм кешеләр, мин инде уйлыйм, бәлки менә авылны калдырырга дип теләк теләрләр дип. Юк, һәрберсенең менә үзенең уйлары һәм берсенең депутат буласы килә, берсенең майор буласы килә, кемгәдер диңгез кирәк. Менә бер генә кеше миңа шул җавапны кайтара һәм ул авыл калсын дип тели. Трагик комедия җаның ниләр тели бу сезонда соңгы спектакль. Хәзер инде театр сәхнәсендә декорацияләрне урнаштыру буенча монтаж эшләре бара. Ләкин бу хәл труппага кыйммәтле минутларны югалтмыйча репетицияләрен дәвам итәргә комачауламый. Җаның ниләр тели дигән пьесаны кую өчен Аяз Гыйләҗев исемендәге Чоллы Татар драма театры Татарстан Республикасы Татар әһелләре берлеге тарафыннан 600 мең сум күләмендә грант алган. Узган елны Артур Шайдулла үзенең теге беренче ничек дип әйтим инде
этюдларын жибәрәйді, һәм пьесаны укып чыккач, идеясы бик көчле булып чыкты, кызык. Һәм монда пьеса буенча карасаң 3 план уйнала. Шоулар премьераны 21, 22 һәм 23 апрельдә карый алачак. Шулай ук яңа сезонда труппа тамашачылар өчен Туфан Миңнуллинның пьесасы буенча Диләфрүзгә 4 кияү һәм Мирхайдар Фәйзинең Ак калфагын әзерли. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йоршылыға Чижик килеп җитте. Сүз дискаунтерлар шилтәре турында бара. Хәзер алар автоколада да бар. Кулай бәяләрдән сыйфатлы продуктлар кибетләре шәһәрнең иске һәм яңа өлешләрендә дә булачак. Чижик дискаунтерының яңа форматы шикләнгән, әмма ихтыяҗы зур булган ассортименттан тора. 750-дән төр продукция, шуларның 400-дән артыгы үз сәүдә маркалары. Бу Светаева, Щедрый год, Гринола һәм башка шундый брендлар. Аларның өлеше артачак. Чижик шоулы халкын түбән бәяләре белән генә түгел, югары сыйфатлы азык-төлек белән дә гаҗәпләндергән ниятли. Мы держим низкие цены, но при этом мы следим за нашим качеством, за качеством наших продуктов. Мы постоянно контролируем состав. Мы очень плотно работаем с нашими поставщиками, с нашими изготовителями. Чижик ассортиментының айрым бер үзенчәлеге булып, шулай ук өлгереп кал зонасы тора. Монда үй, бакча, кухня өчен кирәкле товарлар тәкъдим ителә. Аларны атна саен яңарталар. Заглянула, посмотрела, ассортимент очень большой, и здесь стоящие продукты по низким ценам. Я думаю, что стоит заглянуть сюда. Магазин Чижик очень просторный, доступные цены. Удобно то, что проходы широкие, с покупателями не пересекаешься. Открылся магазин Чижик, с Чилыяра я приеду сюда. Сдалека приеду в Чижик, потому что ассортимент большой, товаров много и недорого. Ел ахырына кадәр шолда 10 Чижик кибете ачу планаштырыла, 60 эш урыны булдырылачак. 2023 елда сәүдә шелтәре актив экспансияны дәвам итәчәк. Төрле шәһәрләрдә сатып алучылар сыйфатлы товарларны иң түбән бәядән сатып ала алсын өчен Чижиклар күп булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Больше лайкать, тестить, драйвить. Больше лайкать, тестить, драйвить. Кавейл Джолион. Больше лайкать, тестить, драйвить. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 апреля. ТЦ Грин, первый этаж, остановка Глобус. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Требуются грузчики. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 8 919 623 19 35.